Яңа Малыклы районы Абдриева авылында гомер кичерүче, яраткан сеңелебез Мустафина Гилия Гали кызын 35 яшьлек юбилее белән котлап, Самара шәһәрендә яшәүче апасы Гөлсинә, абысы Ришат, улыбыз Ринат белән котлап, җылы теләкләребезне ирештерәбез. 1986 елның 19 ноябрендә сөекле племянницабыз гаиләдә беренче булып якты дөньяга аваз салды. Әти-әнисе, әби-бабасы һәм апа-абыларының да беренче шатлыгыбыз булу сәбәпле, аны аеруча барыбыз да бик яраттык. Гилиябез авыл мәктәбен тәмамлап, Димитровград шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштерде. 2006 елның 15 сентябрендә авылыбызның иң уңган, булган, акыллы егете Мустафин Ринат Рәис улын очратып, кияүгә чыкты. Быел инде аларның бергә тормыш корып яши башлауларына да 15 ел тулды. Аларны ихлас килеш шушы бәйрәмнәре белән дә котлап китәсебез килә. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, үзләре сыман ук бик акыллы уллары Раилга инде 14 яшь, ә гүзәл шәшкәләре Алиночкага 7 яшь тула. Бүген бәйрәмендә абыебыз Галигә, җиңгәбез Асиягә дә тәртипле, акыллы кызларын үстергәннәре өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Әгилиянең кайнатасы Гайса абый һәм кайнанасы Тәнзилә апага да сеңелебезне үз кызлары итеп күреп, бик якын кабул итүләре өчен рәхмәт укыйбыз. Инде шул кадәр шиләгенә күрә капкашы дигәндәй, Гөлия белән Ринат бер-берсен ике яртыдан бөтен ясап, матур пар булып яшиләр. Алар икесе дә бик тырыш, уңганнар. Үз алларына эшмәкәрлек белән шөгыльләнәләр. Туганлыкны саклап яшәүче якыныбыз гомер буе безгә карата да бик мәрхәмәтле булып яши. Акыллы, сөйкемле, бик уңган, тырыш, сабыр якыныбыз вакыты чыккан сайын хәлләрен белешеп, кайгыларда беренчеләрдән булып килеп җитеп, шатлыкларыбызга ихластан сөенеп гомер кичерә ул. Без шундый сеңелебез бар булуына бик шатбыз. Аны бүгенге матур туган көне белән ихластан котлап, капчыклап изге теләкләрне җиткерергә булдык. Беренчедән, таудай көчле булып, саулыгы какшамасын, уңышлар аны ташламасын, кайгы-хәсрәт, бәла-казалар барысы да аны читләтеп узсын. Хак Тәгаләнең шәфкать фәрештәләр язмыш юллары буйлап атлаганда саклап барсыннар. Иманлы, гыйбадәтле картлык кичерергә аңа насыйплар кылсын. Яшырак күрешеп, аралашып, бу бер көнлек дөньяда безгә дә яшәргә язсын иде. Чөнки синең белән һәр күрешүне дә без бәйрәм сыман көтеп алабыз. 35 яшь тула бүген, иң якын кеше безгә. Шуңа күрә микән әле шатлыклы бүген безгә. Дәртле һәм канатлы чагың, дөрләп кенә яшисе. Бу дөньядан ямен табып, тәмен татып яшнисе. Синең белән гомер буе булсак иде бәхетле, язсын 100гә кадәр яшәп тоерга ла рәхәтне. Юлларыңда синең зинһар киртәләр очрамасын, бәла-каза, кайгы-хәсрәт өегезне тапмасын. Котлап туган көнең белән олы бәхет телибез. Синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк дибез. Хөрмәтле Гилия Галиевна, матур бәйрәмегезгә тагы да яместәп, алдагы җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Güller gülle, jillerde dertli bugün, bar dünyada beyrem günü, senin bir tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin. Oyun külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında, şey urtalarına bit, ömrünü kalemdarında. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bəxit gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin
har bir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Yıllar ağa günler Alsın eşki ilişkine Söygen yar nazı üstelsin Yürekler dibişine Tuğan günün Ünlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Ünlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Ünlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Ünlüğüne dert üzütesin Senin her bir tuvar günün